Assalomu alaykum muhtaram millatdoshlar. Туған тілімізді, ғұрып-ғадәттерімізді, дин һәм йолаларыбызны, жыр-моңларыбызны сақтауда милләттәшләребез шактый эшләр башкаралар. Һәм без алар белән сезне даими рәвештә таныштырып та барабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Инсаф Абдулла, бүгенге программада. Халкыбызның иң күркәм бәйрәмнәреннән булган Сабан туй София шәһәрендә узды. Без организация в Болгарии 4-нче без Рамазан айында ифтар мәжілесі ұздыру изгі ғамәлерден санала. Ульян үлкі ифтар мәжілесінен Рәмис Сафин. Бірде өзбек, тажик егітләрі өздерігіне білген рецептлар білен пылау пішіре. Тире юнге қыздырылған ит, әр түрлі шәріқ тәмлеткішлерінің қушы есі таралған. Бәхітті балашақ бүтін Россия бәйгісіне нәтижелер ясалды. Менә бу майданчык, интернет бәйге һәм аның нәтиҗәсе шушы фестиваль, шушы безнең татар балаларының сәләтләрен барлау, билгеләү һәм менә шушы дөнья күләм майданга чыгару. Удмуртиядә нәшер ителүче Яңарыш газетасы, төбәк татарларын берләштерүче милли үзәк. Яңарыш газетасын саклау, ул туган телне саклауның төп бер дәлиле дип әйтергә кирәк. Казанда халыкара Нәүрүз театраль белем бирү форумы төгәлләнде. Қанаттанып кетеміз, міндеттерді қанаттанып кетеміз. Және бұл уақыт біздің жүрегіміздің түбірінде қалат бұл әсер. Қазандағы өткен 4 күніміз біздің жүрегіміздің бұрышында қалады. Құрметті тамашашылар, еңілік сіздің ихтибарыңызға бірнеше яңалық. Шилебіде Ғабдулла Тоқайға һәйкәл қойылашақ. Бұл хақта Шилебіде Ак Қалфақ ұйышмасы қатын-қыздары білен ұшырашуда Татарстанның Свердловск елкесіндегі дайми уәкілі Хайдар Ғылифханов білдірді. София шәһәрінің Иңүзәк паркында 4-нші тапқыр Сабан туй бәйрәмі ұзды. Бәйрәмні ұйыштырушы Әлфия Димитрова жетекшілігіндегі Волжские булгары ұйышмасы. Онда біздің түшіру түркімі дәшіледі. Бәйрәмгә җыелган кунакларны Казанда туризмны үстерүгә ярдәм итү комитеты директоры Дарья Санникова сәламләде. Бөтен дөнья татар конгрессының чит илләр белән хезмәттәшлек итү бүлеге җитәкчесе Линара Кутеева, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның һәм бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиевның сәламле хатларын тапшырды. Россиянең башка өлкәләрендә, шулай Ханты-Мансий өлкәсеннән, Ульяновск өлкәсеннән, һәм әлбәттә инде Татарстаннан безнең кунаклар килгән, без зур делегация булып килдек. Болгариядә булган чаралар хакында әле киләсе тапшыруларда тулырак тукталырбыз. Хәтерегездә булса, узган ел Ульяновск өлкәсе губернаторы Сергей Морозов ифтар мәҗлесен 1000 кеше сыйдырышлы Ленин мемориалының зур залында уздырырга тәкъдим иткән иде. Быел исә аны ұйыштырушылар зур спорт аренасында өткәрергә карар кылды. Һәм менә узган җомга көнне ульянлылар һәм тирәк күрше төбәкләрдән чакырылган кунаклар бер туба астына изге аш мәҗлесенә җыелдылар. Алар арасында безнең төбәктәге үз хәбәрчебез Рәмис Сафин да бар иде. Әле кыяш байып авыз ашырга шактый вакыт булса да, шәһәрнең спорт комплексы янындагы мәйданчыкта кызу эш башланган иде инде. Бирдә үзбек, таҗик егетләре үзләре генә белгән рецептлар белән пылау пешерә. Тире юнга кыздырылган ит, һәр төрле шәрык тәмләткечләренең хуш исе таралган. Мы всегда берем от хлопковый, масло берем, баранина, говядина тоже хорошо. И рис сами, главное, лучше хороший был. Если там 30 килограмм мяса, должна быть 30 килограмм риса. Зокта өтмей спорт сарайында уағазлар тыңлап, ғымым намазда қатнашып, изгі мәжіліс ашын ауыз итерге келушілерді көріне башлады. Ауыр еді, үшлілер еді, колхозда еді, ұзын ұзақ, еркіп тұрып, балалар көп еді, біздің әнейнің 9 баласы. Біраз аттан, әйбет, біраз кіндер ұзынырға келді. Шылай тұршабыз. Менің есімдә міне, бек жар кіндер еді. Бик жар, мы инде, они инде басып тұра, мескен мәрхум. Не, су да ярамай еді бет етерден, ничего ярамай бет инде. Ну, анарға де бізді Аллаға шүкір, не, үрендік. 9 жерлерде тұттым, әтияне білен. Ну, бір екешкен тұтып қаладық, екінші еліне бір аратына тұтқан мүндір.
Шунан киттек. Бик зур рахмет бизнесменнарга. Ифтар бәрәме уздырган өчен. Әле күптән түгелгене ачылган спорт сарайының һәр пишмагында диярлек волонтер егетләр эшләп тора. Алар килүчеләргә залга узарга, кайда утырырга һәм үзеңне ничек тотарга кирәклеген аңлаталар. Монда катнашучылар татарлар гына түгел. Каждый год братья татары приглашают нас. Вот мы очень дружим здесь ульяновский с татарским народом. Монда бөтен милләтләр килә, татар да килә, Дагестан да, Чечен да, башка бөтен милләтләр монда киләләр. Именно бу берләштерү инде безне, бөтенебезне берләштерә инде. Һәм дә инде күрсәтергә, что без монда бар, Аллага шөкер, без мусульманнар күп дигәндә, башка халыклар да күрсеннәр, что без кемгә дә начарлык теләмибез. Әзалның төп мәйданчыгында исә волонтер татар кызлары 1700 кешегә дип әзерләнгән өстәлләргә ризыклар тарата. Разве кемдә булса уйлый инде бу көннәр җитәр дип. Ис китерлек безнең әбиләр куркып сагына бишмакларда намаз укыган вакытлар гына иде. Шул вакытларда без үстек. Менә хәзер нинди матур халык шатланып шушы ифтарга килә. Шунда да әйтергә кирәк, ифтар ашына килүчеләргә һәр яктан уңайлы һәм нәкъ вакытында авыз ачарга мөмкин булсын өчен кайнар аштан кала барлык ризыкларны да һәр кешегә дә җитәрлек итеп махсус савытларга алдан ук әзерләп куелган. Хутландык бөтен Ульян өлкәсе белән областьларыннан, шәһәрдән дә, бөтен җәмәгатьләрдән, мәхәлләләрдән бөтен нинди бар организацияләр безнең дини мусульман милләт барысы белән дә бергәләшеп бүген кингә барса тырыштылар иншалла и бүген тырыштык мусульманнарыбызга байрам булсын дим. Шуннан да бу эшкә әзерлек эшләре март аенда ук башланган иде. Төбәкнең диния нәзарәте Сембер татар бизнес клубы егетләре белән бергәләп атна саен оештыру эшләре буенча киңәшмәләр уздырып килде. Әлеге эштә хөкүмәт вәкилләренең дә катнашуы аның ни дәрәҗәдә мөһим чара икәнен күрсәтә. Малтабарлар җыелышып бу зур эшкә кушылдылар. Безнең татарлар в основном, конечно, бу Сембер, бизнес-клуб Сембер. Ну, азербайджаннар да малалар яхшы кушылдылар, чеченнар, ингушская автономия. Менә бүген 3 айдан артык барган уртак эшләрнең матур нәтиҗәләрен күрәбез. Акча ягын эшмәкәрләр кайгырса, өстәл урындыкларны, барлык җиһазларны да шәһәр мэриясе куйдырган. Гомум җитәкчелекне исә диния нәзарәте алып бара. Это даёт возможность нашим детям передавать традиции, язык, культуру. Авыз ачыр вакыт җиткәнче дуалар укылды, халыкка вагъзләр сөйләнде, ә соңрак бәйрәм бәйет мөнәҗәтләр белән дәвам итте. Бүгенге зур бәйрәмнең өлкә хөкүмәте карамагында узуы да төбәктәге милли татарлык һәм үзара дустана мөнәсәбәт турында сөйли. Бу хакта ифтарга килгән губернатор Сергей Морозов та ассызыклап узды. Наша власть в регионе гордится тем, что у нее сложились тесные, конструктивные, правильные отношения со всеми вами. Буквально за короткое время мы с вами построили огромное количество мечетей. В настоящее время у нас действует 130 мечетей. Төбәк җитәкчесе ислам динен саклауга, аны үстерүгә һәм халыклар арасындагы дуслыкны ныгытуга зур өлеш кертүчеләргә хөкүмәт бүләкләрен тапшырды. Ә Идел Арьяга район татар автономиясе рәисе Рафаэль Нәҗмәтдинов халыклар дуслыгы медаленә лаек булды. Өлкә күләмендә уздырылучы быелгы ифтар да тарих битләренә кереп калды. Узганнары сыман, аның быелгысы да халкыбыз күңелендә якты бер урын алыр. 1500-дан артык кеше диделәр бирдәйме? Шуның хәле бик матур итеп оештырылган. Шуның өчен әйтәсе килә, әлбәттә бу җиргә Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен. Ульянск өлкәсеннән Рамис Сафин татарлар. 1 июнь көнне халыкара балаларны яклау көнендә Казан милли мәдәни үзәгендә бөтен дөньядан сәләтле балалар җыелды. Быел 3-нче бөтен Россия бәхетле балачак балалар иҗаты интернет бәйгесе татар драматургы Туфан Миңнуллинның иҗатына багышланды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан Роза Әдиятуллина. Балачак бәхет иле ул, кыяшлы хыял иле, ак гөлләрдә уратылган ул чорның һәр мизгеле. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылган бәхетле балачак конкурсы тәмам. Бүген без сезне әлеге конкурсның җиңүчеләре белән таныштырырбыз. Бәхетле балачак балалар иҗаты интернет бәйгесе ул балалар тарафыннан башкарылган иҗади эшләрне тәкъдим итү өчен дөнья күләм мәйдан. Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында әлеге конкурста катнашырга теләк белдерүчеләрнең саны 100-дән артып киткән. Тавыш бирү нәтиҗәләре буенча рәсем, декоратив гамәли иҗат, вокал, инструменталь башкару, нәфис сүз, театр иҗаты номинацияләрендә җиңүчеләр сайлап алынган. Без талантлы балаларны сайлап алдык, җиңүчеләрне чакырдык. Әлбәттә, сезнең бу нарасыйларыгыз киләчәктә
Быйылғы бәйге тонылған татар драматурга Туфан Миңнулинның ижатына бағышланды. Көрнекле шәхіс әсәрләріне негізәніп ясалған рәсімнер, театраль куйылышлар һәр кімнің күңеліне хуш келді. Туфан Миңнулинның қызы Әлфия Юнысова ғайләсі есімінен де мақсус бүлек әзірләген. Балалар һәр берсі де сәләтлі, талантлы. Искитмәле матур эшләр бар, һәм анда бит инде безнең декоратив гамәли сәнгать, рәсем, һәм шул ук вакытта җыр, сәнгатьле уку, һәм театраль куелышлар, өзекләр күрсәтелә. Бик матур һәр берсенә менә караганда, һәр берсен мактыйсы, һәр берсен куәтлисе. Әлеге шарада ерак һәм якын чит илләрдән, Россия Федерациясе төбәкләреннән, Татарстан Республикасы районнарыннан һәм шәһәрләреннән 3 яшьтән алып 14 яшькә кадәр балалар катнашты. Гүзәл Найдёнова балалары белән Литвадан ук килгән. Бик яхшы укучы, бу бик яхшы укучы, аннан укуы яхшы, аннан нурняк алабыз. Минем 6 бала бар. Алар бөтенесе Висагиновта. Татарстаннан читтә яшәсәк тә, без татар теленә өйрәнәбез. Бүгенге көндә һәрбер татар баласы ул сәләтле. Шушы сәләтне аша белергә генә кирәк. Һәм менә бу мәйданчык, интернет бәйге, һәм аның нәтиҗәсе шушы фестиваль, шушы безнең татар балаларының сәләтләрен барлау, билгеләү, һәм менә шушы дөнья күләм мәйданга чыгару. Һәрбер катнашучының бүләк белән кайтып китүе бу бәйгенең үзенчәлегедер. Иң күп бал җыя алмаган сәләтле катнашучылар өчен сәнгать әһелләре, иҗтимагый оешмалар тарафыннан махсус бүләкләр әзерләнгән. Дөнья күләм танылган милләттәшебез Альбина Шахимуратованың махсус бүләген аның әнисе Рауза Шахимуратова Фәрит Вәлиевка тапшырган. Менә беләсезме, ул бик матур конкурс, бик кирәкле конкурс дип әйтәм. Чөнки без балаларны үстерәбез. Без әниләр, әбиләр бик зур әһәмият бирешебез кирәк үз телеңдә сөйләшү. Гаиләдә килә ул. Үз телеңдә сөйләшү, җырлашу, бергәләшеп. Менә мин башта менә бу егетнең әнисе белән һәм әбисе белән таныштым. Алар миңа бик ошадылар. Туган тел, диеп җырлый сабый. Һәр сүзенең белеп кадерен, тыеп гүзәллеген, газизлеген, изге көчен, ана теленең. Казан шәһәренең 96-нчы гимназия укучысы Инҗе Хаирова бүгенге ана теленә булган вазгыятькә үз иҗаты белән җавап кайтарган. Минем өчен бу шигыр бик шундый матур булып чыкты һәм ул татар теленә ала берса үстерәчәк. Инҗе бик тә сәләтле дидем, чын мәгънәсендә татар җанлы. Татар теленең менә шушындый хәлгә калуына олар татар төркемендә укучы балалар барысы да шын кызгану хисләре белән яндылар, көйделәр. Һәм әлбәттә, без болай гына калдырмыйбыз. Татар мәңге бетмәячәк. Чөнки мондый укучыларыбыз бар, аларның гаиләләре бар. Бәхетле балачак бәйгесенең гран-приына Казан шәһәренең 27-нче татар гимназиясының Ләйсән ансамбле лайык булды. Мондый конкурслар бик кирәк, алар балаларны үстерәләр, сәләтләрен ачтыралар. Бәхетле балачак шәһәр! Роза Дятулина, татарлар, Казан. Эш кайный инде. Ләкин нишләтәсең, аның заманысы шундый булгандыр, чөнки бу бит инде бөтен өлкәдә ул хәзер. Без инде, мәсәлән, үзебез кулда килгәнчә тырышабыз, без инде, мәсәлән, балаларны бит кичкенән татарча өйрәнсен өчен татар мультфильмнары кирәк. Бер мәртәбә ул фикер турында әйткән иде, менә дөньядагы бөтен популяр булган мультфильмнарны татар теленә тәрҗемә ясарга кирәк, иң беренче иттереп. Менә шушы әйберне эшләсәк, чөнки бала интернетка керә һәм үзе теләгән, үзе яраткан мультфильм татарча тыңлый алса, менә бу инде искиткеч, без бу бик зур әйбер булар инде. Халыкны өметләнәбез инде, менә шушы ихтияр ялгач, бәлки халыктан уянып китеп, бәлки үзләре ныграк тотынмасларма дигән сүз дә инде. Чөнки аны бит үзе барыбер бик күп нәрсә үзебездән тора инде. Гаиләдән барыбер бик күп нәрсә тора. Чөнки менә шул чит илләрдә дә бит инде
мәсәлән, анда битенде татар тел гомумән укытылмый, ләкин семьяда, гаиләдә сакланып кала. Һәм алар безгә караганда әйбәтрәк сөйләшәләр. Казанда торган татарларга караганда. Шуңа күрә нишләргә кала, үзебезгә керешергә инде. Милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Утмуртиядә нәшер ителүче Яңарыш газетасы төбәк татарларын берләштерүче милли үзәк. Яңарыш газетасын саклау ул туган телне саклауның төп бер дәлиле дип әйтергә кирәк. Казанда халыкара Нәүрүз театраль белем бирү форумы тегәлләнде. Канаттанып кетәбез, милләттәрдә канаттанып кетәбез. Яне бу вакыт безнең жүрәгебезнең түбірінде қалат бұл әсер. Қазандағы өткен төрт күніміз біздің жүрегіміздің бұрышында қалады. Татарстан журналистлар бірлігі һәм Татмедиа матбуғат һәм Масса Күләм коммуникациялар агентлығы тарафыннан үткәрілә торған Бәллүр Қәләм бәйгесінің туған тіл номинациясында Утмуртияда нәшер ителүче Яңарыш газетасы жиңү яулады. Милли басма 27 ел дәвамында Утмуртия татарларын берләштерүче үзәк булып тора. Бәллүр Қәләмгә ия булу зур һәм уртак жиңү диләр редакциядә. Назир Нугманов дәвам итәр. Яңарыш газетасы атнага бер тапкыр милләттәшләребезне сөендерә. 16 битле булып чыгучы басма укучыларны республикада яшәүче татарлар тормышы белән таныштыра. Удмуртиядә туган телебезне, традицияләребезне саклауда зур роль уйный. Бәллүр Қәләмгә ия булу ул бер генә кешенең хезмәт җимеше түгел, ә уртак җиңү ди. Баш мөхәррир Рәмзия Габбасова. Без менә шушындый бәйләп торучы, йыштырып торучы кешебез булу беләбез, чиксез зур бәхетле. Һәм менә шушы зур табышыбызны Яңарыш газетасын саклау, ул туган телне саклауның төп бер дәлиле дип әйтергә кирәк. Бәллүр Қәләмгә Яңарыш газетасы быел 6-нчы тапкыр лайык булды. Беренче тапкыр 2002 елны җиңү яулый милли басма. 10 елдан артык редакциядә хезмәт куючы Илмира Нигъмәтҗанова һәр җиңүнең дә шаһиде. Бу безнең өчен зур уңыш, зур мәртәбә. Беренчесе 2002 елны яулаганы ул безнең өчен шундый көтелмәгән уңыш булса, менә шушы статуска, шушы биеклеккә таптышырмыйча, шушы саклап калырга тырышабыз. Инде бу вакыттан соң коллектив та үзгәрде, хезмәткәрләребез дә үзгәрде, әмма шушы биеклеккә тән тегәрәмәскә алга барырга ынтылабыз. Яңа үрләр яулыйбыз. Яңарышның туғры дуслары, аның оқушылары һәм штаттан тыш хәбәршеләре. Бүген газета 4000-дән артык тираж белән таратыла. 60-дан артык тарату нукталары бар. Газетага яздыруны оештыручыларның берсе Вәҗиха Захидуллина. Күбрәк милләттәшләрем газетаны укый алсын дип тырышам, ди ул. Газетаны үз язмалары белән дә байыта. Яңарыш газетасын тирә-якта белмәгән кеше юктыр. Ныклы аякта тора ул һәм кадрлары бик көчле. Талантлы яшьләр эшлиләр. Яңадан яңа номер чыккан саен түземсезлек белән көтеп алабыз аны. Беренче битеннән озагына хәтле укып чыгабыз. Бүтән эшләрне, тормыш, дөнья эшләрен ташлап укыйбыз. Бүтәннәр дә шулай укыйлар инде. Туган тел номинациясенә быел 1400-дән артык эш кабул ителгән. Икенче турга 60 номинант үткән. Җиңү яулау сөенечле вакыйга, тик әлеге җиңү безнең алга тагы да зуррак бурычлар куя. Төп максат тиражны югалтмау, туган телебезне саклауга зур өлеш кертүне дәвам итү, ди редакция хезмәткәрләре. Удмуртиядән Назир Нығманов, татарлар тапшыруы. Казанда 5-нче халыкара Нәүрүз театраль белем бирү форумы гөрләп узды. Театр дөньясының төрле яклап иҗат ягын гына түгел, менеджмент һәм маркетинг технологияларын да яктырттылар. Дөрестән дә, тема һәм бурычлар әйләнәсе киңәя, чараның елдан-ел географиясе зурая, катнашучылар саны арта. Ә чакырылган мөгаллимнәр һәм тәнкыйтьчеләр йолдызлар сыман бу юлы иң якты йолдызлык булдырды. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Уафина.
Қазанға Нәуіруз елдағыша 2 мәртәбә келе. Бірсі ғадәттегіше 21 март Түрки Дүния Йоңа елны қоршалғанда. Икіншісі театр фестивалі Нәуіруз башланғаш. Бұйылғы Нәуіруз форум рәушінді ұзды. Қотнашушылар спектакілері білен имтихан татарға деп түгіл. Студентлар ролінді. Уқырға келділер. Ұлысы да, кішісі да береді. Бұйылы Нәуіруз ойруша кішілі білім беру майданына әуірілді. Все из разных городов, из разных какие-то там у них мысли, вот, и мы это во всем этом варимся 4-5 дней, вот, как-то вот, это пролетело вот мгновенно, вот, как будто вот один день пролетел, и вот, вот так стоишь, думаешь, пятый день, как так, почему так быстро? Мне понравился курс, который давала Эльмира Ростиславовна Куриленко по режиссуре, по разбору материала. Это было очень полезно. Это было 3 дня по 3 часа и просто масса информации. Россиядан һәм чит илдән иң алдынгы мөгаллимнәр, театр тәнкыйтьчеләре чакырылган иде. Аларның дәресләре 5 көн дәвамында 5 төрле мәйданчыкта узды. Төрки телле театрлар арасында ондай форумнар безнең илдә юк. Абына бір орында шундай шахыстар Мәскеудан, Питердан келе бетенді, Вислов, критиктар арағынан Карась, Маноцков, Яцко, олар мастер-класстар берелер, дәрістер өткерелер, Альшиц бетенді. Міне, Ресей бойлап, олар бір қашанда, бір қайдала бірге елмайлар. Дұрыстанды, бұл мұғалімнер дүния көлемінде мүңләген ұқушы тәрбиелеген шәхісләр. Оларның дәрісін тыңлау мүмкінлігі бәхәсіз тәжірибе. Шәхсен менің үшін бұл елдағы форум тағында қызурақ болды деп айтым. Өзіншәліклі тренингілер бек көп болды. Мен өзім бұл форумда, бұл форумларда қатнашуға бек ұнатам, шенки өзім үшін нендейдір яңа мақсатлар қоям. Тренингтар біз түрлі-түрлі өткәрәбез. Қысқа ғана уақыт ішінде ашық дәрісләр рәвешінде кішкене генә спектакльләр дә әзерләделәр. Мне очень нравится, что ребята все хотят заниматься, все с таким удовольствием, с желанием, потому что очень мало времени, приходится в короткое время давать много материала. И материал достаточно сложный, потому что это же не мастер-класс, я балетмейстер, я занимаюсь пластическими дисциплинами, и это же для драматических артистов непривычная вещь. Но они стараются и очень хотят, они прям хотят, и они впитывают, они с каждым уроком, вот я вижу все, что я там вчера говорила, сегодня они делают. И это очень важно, когда ты не с нуля каждый день начинаешь. Поэтому вообще мне очень нравится атмосфера, все ходят, что-то все ставят, репетируют, все, какая-то очень творческая обстановка. По-моему, это очень здорово. Харбер қатнашушы тыңлаған дәрісләре бойынша сертификатларға да ие болды. Көптеген сабақтарға қатыстық, режиссерлік сабақтарға алдық, дәріс алдық. Және қойылымдарды көрдік татарша. Өте ұнады, қатты керемет ұнады. Культура, сіздердің культурасы, татардың культурасы мен біздің культурамыздың арасында бір үндестікті байқайсың. Қазақ пен біздің жақын тұрады неяқтан. Тілдері болсын, оның әр нәрсенің қайғырғаны болсын, қуанғаны болсын. Оғата баштарға шында ілхам алып, шында қанатланып кетесіздер. Қанаттанып кетеміз, міндетті түрде қанаттанып кетеміз. Және бұл уақыт біздің жүрегіміздің түбірінде қалат бұл әсер. Қазандағы өткен 4 күніміз біздің жүрегіміздің бұрышында қалат міндетті түрде. Туплаған білімнер нәтижеде яңа қызықлы спектакльлерге әуірлер ме? Мұнысын келесі елдағы Нәуіруз фестивалі көрсетір. Лейсін Вафина, Татарлар, Қазан. Бүгін жеткіресі видео жазмаларымыз шулар еді. Біз сіздің сұрау тәқдімлеріңізді көз оңында тұтып іштейміз, құрметті тамашашыларымыз. Келешегіне тілсіз, лүғатсіз бар ми ол халық. Әлгі изгі айны барымызға да ғибадетте ұздырға ясын. Күш һәм сабырлық бейсін Құдай. Тұтқан оразаларымыз, қылған изгі ғамәлләріміз қабыл болса еді. Сау болығыз.